чираттагы кутлау сәламен без Иске Кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен Яңа Земница авылында туып үскән. Бүгенге көндә Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче якташыбыз Наилә Абдулхак кызы Алимова каршылый. Антылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан сеңелләре Илмира, кызлары Алсу һәм Ләйсән котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле апабыз, гомереңнең бик гүзәл чорына җитештең. Син әле килә торган картлык чорыңның иң беренче бусагасына гына килеп бастың. Ләкин шуңа карамастан син көзгегә кара әле, нинди яшь күренәсең. Бүгенге көндә әле синең назлап телгә алып, әни дип атар кешең бар. Бу үзе зур бәхет. Бар кардәшләрең, дусларың белән аралашып, матур гомер кичерәсең. Наилә апабыз нинди эшкә алынмасын, барысын да булдыра ала төсле. Аның тагын бер матур ягы бар. Ул сабыр кыла белә. Һәм бар авыр вакытыңда сине тыңлап, үзенең алтын киңәшен бирә. Җылытыр өчен, юатыр өчен сүзендә таба. Мин аңа киңәшләре өчен дә, бар күрсәткән ярдәме өчен дә олы рәхмәтне укыйм. Балаларымны да үз итеп күргәне өчен бик зур рәхмәт. Алсу белән Ләйсән дә сине нык яраталар. Һәр вакыт сагынып күрешүләрегезне көтәләр. Әйтергә кирәк, синең туган көн бүләге итеп туган идем мин Ләйсәнчикны да. Икегезгә бер туган көн бәйрәме булды елда. Балакаемны да матур бәйрәме белән котлап, бары изге теләкләр генә юллыйм. Киләчәктә барчабызның да олы бәхет, шатлыгы булып үссен. Зур ярдәмчебезгә әверелсен. Бәла-казалар сине читтәтеп үтсен. Ходай фәрештәләре канатларын җәеп тик саклап йөртсеннәр. Инде Наилә апага тормышта нинди генә хәлләр булса да, һаман шундый ук ачык йөзле, киң күңелле, олы йөрәкле туганыбыз, апабыз булып калуын телибез. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Наилә апабыз каршылый матур туган көннәрен. Шатлык истәп, бу дөньяга аваз салган мәлләрен. 65 дип борчылма син. Бу бит күп түгел әле. Кадр-хөрмәткә теренеп яшә дә яшә әле. Сыкланырлык гомер юлы үттең тап тидермичә. Яшә алда да апабыз картлыкка бирешмичә. Сине һәр вакыт күрергә без бик шатлар булабыз. Бәйрәмеңдә барысы өчен рәхмәт әйтеп куябыз. Ләйсән белән икегезнең туры килә бәйрәме. Шуңа кабул итегезче матур теләк бәйләме. Хөрмәтле Наилә Абдулхаковна, юбилейлы туган көнегез мубарәк булсын. Алда сеңелләрегез юллаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Иң изге теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, тенешләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, тенешләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларым сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, тенешләргә тиң гомеренең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, тенешләргә тиң гомеренең,
яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыр юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә киң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә киң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә киң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган